Безне Алла хидаяткә күндергән, күңелләребезгә иң зиннәтле нәрсә итеп иманны урнаштырган Аллаһ субханала ва таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең турыннан чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Гысылланып, тәһарәтләнеп, фасгау иля зикриллаһи, Аллаһның зикренә ашыгыгыз, кытылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, шушы мөбарәк мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, Аллаһның йорты Бәйтуллаһка килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын җумаларыбыз, Рабиул Сани ның икенче җумасы җөмләбезгә мөбарәк булсын. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Ике җомга арасында вафат булмыш кардәшләребез, шактый гына туганнарыбыз, кардәшләребез, күршеләребез, билгән кешеләребез дөньядан үтеп бара. Кайберләре үлә алмыйча ята, субханаллаһ, сугышта шикелле. Шушы ике атна арасында дөньядан киткән кардәшләребезнең Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылсын. Ике атна арасында дөньяга килгән сабый балаларыбыз дөньяга саулык, сәламәтлек белән килсеннәр. Ике җомга арасында иренгән, никахланган яшьләребезнең араларына Аллаһ Тәгалә илфат, мөхәббәт бирсен. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Әле исәнбез. Бик зур бер гыйбрәт, бик зур бер үрнәк, бик зур бер билге менә шушы шир. Нәрсә генә сөйләмиләр. Шир турында, яңа волналар турында, яңа дулкыннар турында, яңа штамнар турында нәрсә генә сөйләмиләр. Нинди генә фаразлар әйтмиләр. Ничек кенә куркытмыйлар. Субханаллаһ, мусулман кешегә бу берсеннән дә курка торган нәрсә түгел. Ла илаха иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Аллаһның барлыгына, берлегенә иман китергәнбез. Таваккална алаллаһ, Аллаһга эшебезне тапшырдык, уповались на Всевышнего дип эшебезне тапшырганбыз. Иртә белән чыгып киткән вакытта бисмиллаһиллази ла ядурру маъасмихи шайъун фил арди ва ла фис сама ва хува самиул галим. Аллаһның исеме белән башлыйм. Аллаһның исеме белән башласам, миңа җирдә дә, күктә дә, һавада да бер кая бернинди зарар китереп булмас. Аллаһ Тәгалә күрүче һәм ишетүче. Уповаюсь на Всевышнего, начинаем его именем. Если я начну его именем, мне не навредит ничего ни на земле, ни на суше, ни на воде. Субханаллах. Таваккаллап чыгып киттек. Әгәр дә чыгып кайтсак, кайтабыз Аллаһның рәхмәте белән. Кайтмасак, үтеп китәбез дөньядан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадистә әйтә, намаз укыган вакытта саллу кааннаху салатул муадда. Намаз укыган вакытта, ниятләгән вакытта бу актык намазым түгел микән дип ниятләгез. Делайте намерение, как будто это у вас последний намаз. Ложимся спать, не знаем, проснемся, нет. Проснулись, не знаем, доживем до вечера, нет. Мусулман кеше шулай булырга тиеш, шулай булганда бернинди шир, бернинди авыру, куркыныч булмый. Маша Аллаху кана ва ма лам яша лам якун. Аллаһ Тәгалә кушкан нәрсә була, Аллаһ Тәгалә теләмәгән нәрсә булмый. Таваккалибез дә тәкъдиргә, судьбага иман китерәбез. Бүгенге бер вагызымны багышлыйсым килә. Бар бит халыкта, яшьләр арасында, извини, ничего личного, только бизнес диләр. Извини, ничего личного. Туганлыкны да белми, кардәшлекне дә белми, кодагыйны да белми, бажай да белми, кем дә белми. Извини, только бизнес. Бәлки ул правтыр, бәлки действительно бизнес. Кайбер вакытта туганлыкны да искә алырга кирәкмидер. Әгәр дә урыс әйтмешли, на этом берегу если договорился, то надо свои выполнять, свои договора. Менә шушы бөтен нәрсә бизнеска багланган. Сату алу. Берсе сата, икенчесе ала. Берсе мал бирә, икенчесе башка малны бирә. Бөтен дөнья шулай. Ана газны да сатабыз, нефтны да сатабыз, агачны да сатабыз, сатып та алабыз. Һәм Аллаһ субханала ва тааля безнең белән сату алу итә. У нас тоже со Всевышним бизнес. Но какой бизнес? Что от нас хочет Всевышний? Менә шуның турында бер-ике аятка сүземне багышламакчы булам. Ва ма тауфиқи илля мин индиллаһ. Сурат ас-Саф. Саф сурасының 10-нчы аятында Аллаһ субханала ва тааля әйтә: "Я айюхаллазина аману
Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min gazabin alim. И иман китергән бәндәләр, безгә каратып әйтә Аллаһ Тәгалә: Я айюхал кафирун дими, я айюхал мунафикун дими, я айюхан нас дими, я айюхан нас, о люди, я айюхал кафирун, о неверующие, я айюхал мунафикун, о двуличные. Алхамдулиллах, алар түгел без. Кем без? Я айюхал лазина аману, и иман китергән бәндәләр дип Аллаһ Тәгалә безгә каратып үзенең әмрен, свое повеление. Нәрсә дип әйтә икән? Шушы сүзне ишеткәч, без тыңлап торырга тиеш. Нәрсә ди икән Аллаһ Тәгалә безгә? Аллаһ Тәгалә әйтә: Хал адуллукум ала тиҗаратин тунҗикум мин газабин алим. Сезгә бер юл өйрәтимме? Сезгә бер сауда өйрәтимме? Шушы юл белән, шушы сауда белән, шушы бизнес белән барсагыз, Аллаһ Тәгалә сезне җәһәннәмнән, каты газап бирә торган җәһәннәмнән саклар. Субханаллах. Мында да бизнес. О те, которые уверовали, указать ли вам на торговлю, которая спасет вас от мучительных страданий? Әлбәттә, күрәсебез килә, әлбәттә ишетәсебез килә, нинди бизнес предлагает икән безгә Аллаһ Тәгалә, нинди сауданы Аллаһ Тәгалә безгә тәкъдим итә икән. Нәрсәне сата, нәрсәне ала, без нәрсә бирергә тиеш, күпме бирергә тиеш? Ту'минуна билләх. Аллаһ Тәгалә бездән сорый, башта сезне мин җәннәт биргәнче нишләгез ди? Ту'минуна билләх. Аллаһның барлыгына, берлегенә иман китерегез. Таухидыгызны, единобожиегызны Аллаһ Тәгаләгә, башка бер кемгә түгел, бер нәрсәгә түгел, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ла илаха иллаллаһ дип Аллаһның барлыгына иман китерегез. Ва расулихи, Аллаһның расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям дип Аллаһның барлыгына, Аллаһдан соң пәйгамбәребезнең барлыгына иман китерегез. Ту'минуна биллаһи ва расулихи ва туҗахидуна фи сабилиллаһ. Аллаһ юлында җихад итегез. Булды заманнар о җихад дигән сүздән бик каты курыктылар. Җәмәгать, иң зур җихад нәрсә дигән вакытта? Иң зур җихад аъда адуука нафсука аллати байна җанбайк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалар белән сугыштан кайталар. Сугыштан кайталар, канаганнар, җәрәхәтләнгәннәр, арганнар, талганнар, бик каты аза чеккәннәр. Шул вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер сахаба әйтә: "Я Расулуллаһ, менә бу сугыштан да куркынычрак, авыррак, нинди сугыш булыр икән" дигәч, нәрсә ди? Юк ди, моннан да артыграк зур сугыш бар. Аъда адуука нафсука аллати байна җанбайк. Дошманнарның да иң зур дошманы кем? Иң зур дошманы каршыңа кылыч белән килә торган кафирләр, мөшрикләр түгел. Дошманнарның да иң зур дошманы ике кабырга арасында утырган иблис, шайтан диде. Нигә ике кабырга арасында? Иң якын. Һәр вакыт сиңа наушивает. Бер изгелеккә ниятлисең, менә моны эшлим дисең дә, инде генә эшлим дигәндә тегеннән шалтырата. Моннан хатын, моннан бала, монда хоккей, монда футбол, монда рыбалка, монда башка төрле, монда җәмәгать, онда җәмәгать белән җыелышасың бар. Җәмәгатьтә җыен пустословие. Коръән укыйм гына дигән вакытта, Коръән укырга вакыт юк. Теге кешегә изгелек кылам, бушка гына изгелек кылам дигән вакытта ниндидер бер сәбәп табыла да, тегендә шабашка табыла да, бушка җиргәнче монда лучше 5 сум акча эшлим дип китәбез. Иң зур дошман синең кабырга арасында утырган шайтаның. Җомга көнне була, вот Кәһф сүрәсен укырга кирәк, укыйм дисең дә, җомга көнне бер мәшәкать та була. Кич белән арыйсың да, инде ардым, туктале Коръән укыйм әле, әзрәк кенә вагыз тыңлыйм әле, әзрәк кенә гыйлем истим әле, китапларда бар, YouTube'та бар, битнәс. Юк, менә дигән американский быйы килеп чыга да, шуны карап утырабыз. Менә ул шайтан. Әллә кая җирисе юк. Ва туҗахидуна фи сабилиллаһи би амваликум ва анфусикум. Малыгыз белән җихад кылыгыз. Малыгыз белән җихад кылыгыз. Кайбер шайтан, я сам потом нашел вот эти деньги, как я буду отдавать? Зачем я буду так просто раздавать ты? Кемдер килә мишара мискин сырый, анда бер мухаҗирме, мусафирме, анда чит илдән килгән бер бишара бер кешеме, ятим баламы, тол хатынмы,
Пусть работает, они же еще, у него рука-нога есть, пусть работает. Ләкин Аллаһ Тәала әйтте, ятимнәргә, мискиннәргә, тол хатыннарга 40-тан 1 өлеше синеке түгел, Аллаһныкы. 100 сумнан 2 сум ярым синеке түгел, Аллаһныкы. Бирегез аларга. Юк, бирәсебез килмейди. Менә кемдер чыгарып бирә икән, ул Аллаһ юлында җихад иткән була. Кемдер качырып кала икән, кемдер качырып кайла икән, ушлап кала икән, ул вакытны Аллаһ Тәала аныкында ушлый. Иртә белә торган вакытта һәрбер кешегә, иртә белә торган вакытта ул хадисне ишеткәнегез бар. Иртә белә торган вакытта һәрбер кешенең, сезнең, минем, бөтенебезнең дә бер фәрештә килер икән, бер яктан, икенчесе ике яктан, бер фәрештә әйтер икән: Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. И Раббым, биргәнгә арттырып бир. Субханаллаһ. Бирү белән бер кашанда кимеми. لا ينقص مال من صدقة дип Пәйгамбәрбез 3 тапкыр әйтә. لا ينقص مال من صدقة. Бер кашанда бирү белән мал кимеми. Не оскудеет рука дающая дигән Библиядә да бар. Попробуйте, биреп карагыз. Менә хәзрәт шулай дип әйтте, китапта шулай дип язылган. Алай да бирим әле, менә үземдә дә ул хәтлек түгел. Менә биреп карыйм әле дисең дә, Аллаһ Тәала или кич белән бирә, или иртә белән бирә, или шунда ук бирә, или бер атнадан соң бирә. Изләтә бирә Аллаһ Тәала. Уйламаган җирдән бирә. Мин хайсу ла яхтасиб. Көтелмәгән җирдән бирә Аллаһ Тәала. Икенче фәрештә әйтер икән: Аллаһумма аъти мумсикан талафа. И Раббым, биргәнгә бир. Биргәнгә бир. Икенчесе әйтер икән: Аллаһумма аъти мумсикан талафа. И Раббым, кысканга, кысып ушлап бер кемгә дә бирмәгәнгә син аны банкрот яса. Ушлап тора да, ачып караса, деньги обесценились. Ушлап тора да, караса, ул анда хавасыз үлгән. Субханаллах. Шуның өчен Аллаһ юлында җихад итү, кылыч тотып, ана кая кафирләр үтерәм дип йөрү түгел, Аллаһ юлында җихад итү, менә иртәнге намазга тору, төнге намазларга тору, нафил намазларны тоту, менә шушы Аллаһ юлында җихад итү. Ин кунту заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Аллаһ Тәала әйтә: "Заликум", менә шушы Аллаһ юлында җихад итү, менә шушы зур сәүдә, ин кунтум та'ламун, әгәр дә сез белсәгез. Аңар инанырга кирәк, надо просто поверить в это, и не просто поверить, надо это делать, надо это начинать делать. Сура Таубада Аллаһ Тәала дәвамында әйтә: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Монда да сауда, и здесь бизнес. Инна Аллаха штара миналь му'минина анфусахум. Продать душу. Вот он продал свою душу дьяволу, продал свою душу там врагам или другим, продал душу. Очень некрасиво звучит. Предатель продал душу. А монда Аллах Та'аля әйтә: Инна Аллаха штара миналь му'минина анфусахум. Хакыйкатта Аллаһ Тәала муъминнәрнең җаннарын һәм малларын сатып алды. Воистину Аллах купил у верующих их души и имущество в обмен на что? Би анна лахумуль джанна. В обмен на рай. Рай вечен. А вот эти блага, вот это виллы, вот это яхты, вот это мерседесы, они все тленные, это все пройдет. Это все пройдет. Это все останется. Что вечно? Рай. Би анна лахумуль джанна. Субханаллах. Монда да Аллаһ Тәала безнең җаннарыбызны, малларыбызны сатып алды. Аның орнына, аның бәрабәренә нәрсә бирде? Җәннәт бирде. Субханаллах. Шуның өчен, мөхтәрәм азиз кардәшләрем, аль-җаннату дарул асхия. Җәннәт ул кем нәрсә? Ул юмартларның йорты.
Рай – это дом кого? Щедрых. Күп меңнә син щедрый булсаң, күп меңнә син юмарт булсаң, шул вакытны Аллаһ Тәгалә сиңа бирә. Күп меңнә син кыссаң, менә шушы әйберең үзең арасыңда кала да, аннан соң Алла сакласын, бер хәл булса, элек план кырып булайды бер айга, ярты елга, бер елга, через месяц сделай вот это, через полгода сделай вот это, вот через год сделай вот это, план кырайдык. А бүген бу ковид белән бер атнада план кылып булмый. На неделю нельзя построить, потому что слышали, вот тот заболел, и через неделю слышим, что его уже похоронили. Даже не было времени узнать, умер ли он, не умер, а его уже похоронили. Субханаллах. Зиратка киләбез. Зиратка киләбез. Салам бирәбез. Зираттан инде салам бирәбез. Ассаламу алейкум я ахлал кубур ва ана иншааллах бикум лахикун. Эй, шушы кабирдә зиратта ятучы барча кабир әһелләре сезгә салам булсын. Как будто своим друзьям даешь привет. Шушы кабирдә, шушы зиратта ятучы кешеләр сезгә салам булсын. Ва ана иншааллах бикум лахикун. Мин дә закламый сезнең яныгызга киләм. Приветствую всех тех, кто лежит вот на этом кладбище. Я тоже, иншаллах, скоро приду к вам. Это вечная наша обитель. То есть здесь мы останемся, оттуда уже будет распределение. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, душу надо продавать. Душу надо продавать. Но за что? За какую цену надо продавать? Ту'минуна биллах. Поверить во Всевышнего, поверить в его пророка, в его пророков. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله. القرآن دقنا تقول في التوراة والإنجيل والقرآن. Вот это торговля между Всевышним и людьми, и его рабами. Это и в Инджиле, и в Таурате, и в Коране, и в Евангелии, и в Торе, и в Библии, и в Коране. Во всех религиях это. Но мы, мусульмане, верим в другие писания, верим в других пророков, но знаем, что Аллах и его пророк, саллаллаху алейхи вассалям, наш посланник. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләрем, нинди юл бар? Какой выход из положения? Выход один. Поверить во Всевышнего, в его книгу, Коран и читать намаз. А все остальное это потом, после веры. أول ما يحسب به العبد يوم القيامة بعد التوحيد الصلاة. После того, как мы поверили во Всевышнего, таухид, сказали ля иляха илляллах Мухаммаду Расулуллах, что от нас будет требовать? Құрбан шалдыңмы? Хажға бардыңмы? Мәчет салдыңмы? Атиянилеріңе изгілік қылдыңмы? Это тоже будут требовать, но это после намаза будет требовать. Шуның өчен бүген мин татар, мин безнең тагай биек милләтебез татар милләте биек милләт дип җиреп тә Аллаһның барлыгына, берлегенә инанмасак, намаз укымасак, без әле татар гына булып калабыз, мусулман булмыйбыз. Мусулман дигән сүз аслама дигән сүздән алынган, буйсынган, покоренный, подчиненный кому? Всевышнему. Шуның өчен Аллаһның гына кылы булыйк та, үзебезнең җаныбызны бер Аллаһка гына сатыйк, нәрсә бәрабәренә, җәннәт бәрабәренә. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum.